юлузган, сізнен балаларым, кушылғанға кияу келеш булып, гымырларыгыз узун яқты булсын, яшәгізсіз шатлыкларга тулып, табыштыгыз Раббым кавыштырды, кулларыгыз бирге бәйләнде, йөрәкләрегез бирге типкәндә, тормышыгыз җырга әйләнде. Бер матур җыр килеп тудымыни, һәрбер моңа үзе урнында, мәхәббәттән оя корган чакта, бергә булыгыз тормыш куйнында. Әйтергә дә куркам, сезне бәхет бер кайчанда ташлап китмәсен, бер Раббыбыз сезне ташламасын, мәхәббәттән мәхрүм итмәсен. Автор Гөлнур Галимова.